Ладно, тәмле болсын чәйләрегез. Рәхмәт. Булмас. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Тарихы зур булган пишән базарына бик теләп ел сайын киләбез. Төрле урыннарда узайды, ләкин нәкъ менә шушында татар бистәсендә уздырылган урыны иң яхшысы дип саныйм. Шул кадәр күңелле итеп ясалган, менә чын элеккеге замандагы сыман стильләштерелгән бик матур күренеш. 7 ел шөгыльләнәм, шушы тәрәзә йөзекләре, калайдан почта ящиклары, тартмалар, урам исемнәре белән елдан-ел арта. Менә безнең шушы пишән базарына килеп, территориябыз зурайды. Бүген көндә без Татарстанның бөтен районнарына, Башкортстан, Оренбург һәм менә быел без Самарага да чыктык. Менә шушы пишән базарына килгән кешеләр аркасында безнең инде уфукларыбыз киңәя. Бу матур калфагымны бүген Кабан күле буенда шушындай зур бәйрәм оештырыласын белгәч, еракка куйган урыннан алып чыктым. Шактый вакытлар ни өчендер киелмичә торды. Бүген яңадан исемә төшеп, күлмәгем андай булмаса да калфагымны киеп чыгарга уйладым. Алга табан хыялым менә нәкъ шушы төсемә туры китереп, чигелгән матур күлмәк булдырып, читекләр киеп шушы урамнарда матур итеп йөрү әле. Çiçirlerde yürgen şahsa bik sağıngan şah bular. Ruhu күренәмендә сизелә. Яшьләр менә күрс яшьләр бит җырлыйлар. Матур итеп җырлыйлар. Рухы шулай китмәсен. Казанның рухы китмәсен. Кирәк безнең халкыбызны, телебезне менә бүгенге көндә дә бигрәк үзебезнең туган телебезне пропагандалау, гореф-гадәтләребезне пропагандалау барган вакытта, бәлки ниндидер йолаларны күрсәтү, гореф-гадәтләребезгә хас булган йолаларны күбрәк җәелдерү кирәктер дип саныйм мин. Тәүге тапкыр килдек һәм ошо үзебезнең смартфон, планшет һәм курсактарды күрһәтер өчен. Гомумән әйткәндә, әлбәттә, халык кызыксына, ләкин бу барыбер дә әле нык билдәле булмаган продукция. Шуның өчен күргән кеше килеп туктала, күрмәгәне үтеп китә инде. Буна безнең Башкортстан халкына, Татарстан халкына инде шундый мөрәҗәгать инде күбрәк безнең туган телдә ошо тәүге уенчыктарды алһалар, безгә бик ярдәм булыр һәм без күбрәк чыгара алыр идек.